Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле көн. Безгә тел, әдәбият һәм сәнгать институты белән таныштырып үтсәгез иде, турыда сөйләсәгез иде, аның нинди проектлар эшкә ашырыла, һәр вакытта да куйган максатларга ирешеп буламы? Белгәнебезчә, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты ул Татарстан Фәннәр академиясенең бер структура берәмлеге институты дип әйтик инде. Аның берникадәр оештыру тарихы турында әйтеп үтәргә кирәктер инде биредә. Оештыру тарихы турында быел безнең институтка 80 яшь тула дип әйтик. Ул 1939 елда Иша Мәгариф комиссарияты карары белән. Һәм аның төп максаты татар тарихын, татар әдәбиятын, аның телен, аның мәдәниятен өйрәнү буенча ниндидер фәнни эшчәнлек алып бару була. Менә бу иң беренче куелган таләп, ул шул еллардан алып бүгенге көнгә кадәр үзенең эшчәнлеген дәвам итә. Һәм безнең институт галимнәре бүген дә нигездә шушы юнәлештә эшләрен алып баралар. Институтта структура яктан караганда дистәләп 10-га якын бүлек эшләп килә. Ул телләрен, татар телен өйрәнү буенча институтта 3 бүлек эшли. Әдәбият белеме бүлеге бар, текстология бүлеге аерым бар. Аннан театр һәм музыка бүлеге аерым эшли. Һәм фольклор бүлеге, ягъни халык авыз иҗатын өйрәнү бүлеге. Шулар белән бергә язма һәм музыкаль мирас үзәге дигән бер структура берәмлек бар безнең. Мин менә шул үзәкнең җитәкчесе булам. Институтта фәнни эшчәнлек ягыннан караганда бүген зур активлык күзәтелә, зур проектлар башкарыла. Бу тел ягыннан булсын, телне өйрәнү ягыннан булсын, әдәбиятны өйрәнү, халык авыз иҗатын өйрәнү ягыннан булсын. Әйтик, шундый зур проектлардан телчеләребез эшләгән аерым сүзлекләрне күрсәтергә мөмкин. Аннан әдәбиятчылар тарафыннан башкарылган татар әдәбият тарихының 8 томлыгы эшләнелеп, инде аның 6 томы дөнья күреп укучылар кулына барып иреште дип әйтергә кирәк. Сәнгатьчеләребез безнең бик актив, алар төрле күргәзмәләр оештыруда, гомумән татар сәнгатен, аның кулышлары чигү буенча булсын, рәсем сәнгате булсын, сынлы сәнгать булсын, агачка нәкышләп эшләү сәнгате булсын, шуларны аерым өйрәнеп, ниндидер бер фәнни нәтиҗәләр биреп, үзебезнең татар мәдәниятен, татар культурасын фәнни әйләнешкә кертеп тәкъдим итәләр. Шул исәптән язма һәм музыкаль мирас үзәге дә әлеге проектларда катнаша һәм аның үзендә генә башкарыла торган шулай ук аерым проектлар бар. Һәм менә хәзер инде мирасханә үзәге турында тулырак сөйләп китсәгез иде, аның ул нинди үзәк һәм анда кемнәр шөгыльләнә, нинди материаллар туплана анда, кайдан табасыз гомумән, һәм шулай ук архив белән дә хезмәт итәсез инде, шулар хакында сөйләсәгез. Әйе, язма һәм музыкаль мирас үзәге ул институт оешкан беренче көннән үк үзенең эшчәнлеген алып бара. Аның төп максаты татар мәдәниятенә бәйле чыганакларны, документларны җыю, саклау һәм иң мөһиме аларны фәнни әйләнешкә кертү, фәнни яктан өйрәнү. Бүген безнең үзәктә 50 меңгә якын шушындый берәмлек саклана. Алар нигездә кагаз материалындагы документлар, кул язмалар, безнең галимнәребезнең, бигрәк тә үзебезнең институтта эшләп киткән галимнәрнең шәхси архивлары,
аннан килеп язучыларның, сәнгать әһелләренең шәхси архивлары, шулай ук институт галимнәре дәвамлы рәвештә татарлар компактлы яшәгән төбәкләргә элек-электән экспедициялар оештырганнар. Бу әйтик Хәмит Ярмиләр, Латиф Җәләйләр һәм башкалар. Һәм менә бу экспедициядан алып кайткан материаллар, алар фольклор материаллары булсын, тел ягыннан материаллар булсын, яисә халыкның җыр сәнгать юнәлешендәге халыктан язып алган материаллар булсын, алар шулай ук экспедиция материаллары буларак язма һәм музыкаль мирас үзәге фондларында сакланалар. Иң күпчелек өлеше әлбәттә кулъязмалар алып тора. Кулъязмалар бүген 10 меңгә якын исәпләнелә. Алар арасында гарәп, фарсы телләрендәге, борынгы төрки телләрендәге, иске госманлы телендәге, иске татар телендәге язмалар, кулъязмалар бар. Хронологик яктан караганда, аларның иң борынгысы нигездә 12нче гасырларга карый. Бу бездә саклана торган Сахих әл-Бухари язмасы, кулъязмасы. Шулай ук 14нче гасырларныкы бар, 17нче гасырлар, күпчелек өлеше инде әлбәттә 19нче һәм 20нче гасыр башына карый торган язмалар. Менә безнең бүлек хезмәткәрләренең төп максаты шушы мирасны системага салу. Әгәр дә ул шәхси архивлар икән, аларның тәфсилле рәвештә төзелгән тасвирламасын булдыру, ягъни нинди документ ул, аның тарихы ничек, бу документның үзенең тарихы ничек, аның текст тарихы нинди, аннан үзенең техник билгеләре, әйтик, кагазына мөнәсәбәттә, язу карасына мөнәсәбәттә, язылу даталарына, күчерелү урыннарына мөнәсәбәттә, күчерүчеләргә мөнәсәбәттә, менә шуларның бөтенесендә барлап тасвирламалар төзү. Алар ни өчен кирәк? Безгә килгән галимнәр, гомумән татар мәдәнияте белән кызыксынган, тарихы белән, шушы чанаклар белән кызыксынган галимнәр аларны карый алсыннар, өйрәнә алсыннар һәм үзләренең фәнни эшләрендә, яисә гадәти эшләрендә булсын, файдалана алсыннар өчен кирәк. Менә бу бер юнәлеш дип әйтик инде. Икенче яктан караганда, бу мирасны фәнни өйрәнү, аны фәнни әйләнешкә тәкъдим итү ул безнең төп юнәлеш, төп максат булып тора. Ягъни менә бу язмалар үзләре генә, алар әлбәттә материал яктан аларның бәһәсе зур, әмма әгәр дә алар фәнни әйләнештә булмасалар, алар халыкка кире кайтмасалар, алар ниндидер фәнни эшләрдә, диссертацияларда булсын, фәнни мәкаләләрдә булсын, чагылыш тапмасалар, күренмәсәләр, без үзебезнең мәдәниятебезне турында сөйли алмыйбыз, аны башка халыкларга таныта алмыйбыз. Менә бу шул юнәлештәге бер эш дип әйтергә кирәк. Үзәктә тагын проектларның берсе, үзәктәге проектларның берсе, ул да булса кабер ташларын өйрәнү, эпиграфик ядкарларны өйрәнү. Бу юнәлеш татар галимнәре тарафыннан Мәрҗәниләр чорыннан ук, Сәйин Фәйзхановлар чорыннан ук башланып киткән юнәлеш. Аннан алга таба Гали Рәхимнәр, Николай Калининнар тарафыннан башкарылып, Харун Юсуповлар әлеге истәлекләрне өйрәнүгә үзләреннән зур өлеш керткәннәр. Бездә бу шәхесләрнең күбесенең архивлары саклана, шәхси архивлары саклана, алардагы материалларны без шулай ук барлыйбыз. Һәм аерым бер юнәлеш буларак дәүләт программасы кысаларында бу кабер ташларын өйрәнү максатчан рәвештә, планлы рәвештә шушы юнәлештә эш алып барыла. Киров өлкәсе татар авылларында булдык. Менә быел гына экспедиция белән Саратов өлкәсендәге татар авылларын барысында диярлек йөреп чыктык. Иделнең уң ягында, сул ягында шактый күп материаллар таптык. Һәм
иң мөһиме шул, аннан экспедициядан кайткач бу материаллар текстологик яктан, башка фәнни яклардан эшкәртелеп, шулай ук фәнни әйләнешкә тәкъдим ителәләр. Безнең мирасхананың үзенең аерым бер сайты бар. Ул ачык доступта дигәндә интернетка урнаштырылган. Һәм материалларны шушы сайтка куябыз. Анда аерым проект татар ташлары буенча кирәк кеше кирип карый ала, өйрәнә ала, аларның фотографиялары, текстлары, кемнәргә багышлап куелган, нинди үзенчәлекләре бар. Булар хакында анда бәйнә-бәйнә сөйләнелә, тасвир ителә, ягъни алардан файдаланырга мөмкин. Материалларга килгәндә, архив белән ничек эшлисез, төрле архивларга мөрәҗәгать итәсез менә шул материалны туплаганда, һәм менә тупланган, җыелган материаллар белән теләсә кем куллана аламы? Мәсәлән, студент килеп, фәнни эш башкарса, мәсәлән, файдалана аламы? Андый мөмкинлеге бармы? Әйе, безнең язма һәм музыкаль мирас үзәге, без инде аны яратып, һәм ул халык телендә шулай таралган мирасхана дип атыйбыз. Мирасхананың ишекләре һәр кем өчен, галим булсын ул, гади укытучы булсын, һәр кем өчен дә ачык. Бездәге материаллардан файдаланырга мөмкин. Әгәр дә алар тасвирланганнар икән, безнең үзебезнең уку залыбыз бар. Анда бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Килеп заказ бирелә һәм ул материаллар күтәрелеп, әйтергә кирәк, бушка ул хезмәт башкарыла, башка теге архивлардан аермалы буларак алардан файдаланырга мөмкин. Шул исәптән студентлар да, магистрлар да килә ала гына түгел, алар киләләр, алар безгә йөриләр, файдаланалар безнең материаллардан. Кемнәр белән без эшлибез, кемнәр белән хезмәттәшлек итәбез. Институт һәм аның бер үзәге буларак мирасхана үзенең фәнни эшчәнлегендә бик күп оешмалар белән хезмәттәшлек итә. Фәнни яктан хезмәттәшлек итә дип әйтик инде. Мәсәлән, Кремль тыюлыгы белән безнең хезмәттәшлегебез бар. Шулай ук Фәннәр академиясының аерым бер институтлары белән, тарих институты, археологлар, археология институты белән хезмәттәшлегебез бар. Шулай ук Милли музей белән безнең хезмәттәшлегебез дәвамлы рәвештә бара. Менә аның бер мисалы буларак күрсәтергә мөмкин. 2016 елда белгәнебезчә Тукайның юбилей елы булды дип әйтик инде. Шул исәптән Фатих Әмирхан эчендә бу дата бу ел аерым датасын билгеләп үтә торган ел булды. Институт тарафыннан конференциялар оештырылды һәм Фатих Әмирхан иҗатын өйрәнү буенча аерым бер эш башкарылды. Аның моңа кадәр басылмаган, укучыларга аз таныш, яисә бөтенләй таныш булмаган, фәнни әйләнештән читтә кала килгән әсәрләрен, текстларын җыеп, аерым бер китап итеп бастырдык. Ул менә мирасхана тарафыннан нигезләнгән «Рухи мирас һәм эзләнүләр һәм табышлар» дигән сериядә урын алды. Бу серияның бүген 6 китабы инде дөнья күрде. Беренчесе Габдулла Тукайга багышланган иде, икенчесе менә Фатих Әмирханга, өченчесе Сәйид Вахидигә, Сәйид Вахиди иҗатына, аннан Галимҗан Ибраһимов иҗатына аерым багышланган, Гаез Хакыйга багышланган, һәм соңгысы Шәһабетдин Мәрҗәнигә. Бу серияның максаты нәрсә? Әйткәнемчә, моңа кадәр фәнни әйләнештә булмаган документларның, текстларын, архив материалларын шушында урнаштырып, укучыларга әйләнешкә кертеп җибәрү. Шулай ук башка оешмалар белән дә безнең үзәкнең хезмәттәшлеге бар. Әйтик, менә Казан Кремле белән 2016 елда бергәләп дип әйтик инде Тукайга сәяхәт дигән, путешествие к Тукаю дигән күргәзмә уздырылды. Анда безнең материалларда урын алды һәм аның каталог китабы
чыкты азактан. Әлеге китапны эшләүдә институт галимнәре һәм шул исәптән мирасхана галимнәре дә катнаштылар. Менә шундый эшләр эшләнелә. Менә чит ил архивлары белән ничек эш итәсез, хезмәттәшлек итәсез? Мәсәлән, ишеткәнем булды соңгы арада, менә күптән түгел Гаяз Исхакыйның архивы кайтарылды дип. Алар белән ничек эшлисез? Без үзебездә яисә читтә булган материалларны эзләү белән даими рәвештә, максатчан рәвештә шөгыльләнәбез. Шул исәптән чит илләрдә булган материалларны да барларга тырышабыз. Үзебезнең төбәкләрдә булган, Россиядә булган материаллар нигездә безгә ничек керәләр? Экспедицияләргә чыгабыз, комплекслы экспедицияләргә. Халык әгәр дә безгә тапшыра икән, бирә икән, без аларны рәхәтләнеп кабул итәбез. Алар өчен саклану өчен мирасханәдә менә дигән шартлар бар. Һәм бу шулай нигездә килеп тә чыга. Халык тапшыра һәм тапшыралар нинди максат белән? Бу материаллар ниндидер үртеге архивта, фондта күмелеп яту өчен түгел, өйрәнелсен өчен, хезмәт итсен өчен, халыкка хезмәт итсен өчен. Шул исәптән менә безнең кайбер язучыларыбыз да нәкъ шулай ук дип әйтеп бирәләр безгә, үзләренең фондларын тапшырганда, шәхси фондларын тапшырганда, булар аерым сакланып кына ятмасын иде, өйрәнелсен иде, тасвирлансын иде һәм файда китерсен иде, милләткә хезмәт итсен иде дип. Менә бу материалларны эзләү ягыннан аның үзенең методик нигезләре бар дип әйтик инде. Ул эвристик процесс шактый шундый үзенчәлекле процесс. Ачыкланыла кайда нәрсә булырга мөмкинлеге һәм аларны ничек аларга мөмкин, яисә аларның копияларын алу. Бер мәсьәлә, әгәр дә үзебездәге материаллар, Россия җирлегендәге материаллар булса, бер төрле дип әйтик. Инде чит илләрдәге материаллар турында сүз бара икән, монда төрле моментлар килеп керә. Ул илләрнең законнары белән бәйләнешле моментлар. Кайбер илләрдән чыгарга ярамый, беләсез, андый материалларны. Шуңа күрә без тырышабыз ул очракта аларның копияларын алдырырга. Менә татар мирасына караган ниндидер кулъязмалар бар икән, тырышабыз Төркиядә булсын, ул Иранда булсын, башка җирләрдә булсын, аларның копияларын алдырырга. Инде Россиядә, әлбәттә, монда хәл бераз икенче төрлерәк. Менә сез дөрес әйттегез, әле күптән түгел генә шундый материаллардан Гаяз Исхакый материаллары үзенең ватанына кайтты дип әйтергә кирәк. Белгәнебезчә, 80нче елларда Гаяз Исхакыйның кызы Саадат Чаатай, профессор Саадат Чаатай, аның исемендәге вакыф фонд Төркиядә формалаштыра һәм безнең классик язучыбызның бөтен материаллары шәхси архивы дип әйтик, шушы фондта саклана. Бу яңа гына ачыкланган мәгълүмат түгел, бу хакта бөтен галимнәребез дә беләләр һәм бездә Гаяз Исхакыйның иҗатын өйрәнү башлангач 80нче елларның азагында, 90нчы еллар башында әлеге фонд материаллары белән танышу эзлекле рәвештә бара һәм әлеге вакыф фондның җитәкчесе Түләй ханым Дуран шул вакытлардан алып бүгенге көнгә кадәр әлеге материалларны галимнәр өчен файдаланырга мөмкинлек тудырды. Элегрәк аларның копияларын алдырганнар иде. Инде ул менә соңгы вакытта Гаяз Исхакыйның бу материаллары аның үзенең беренчел ватанында сакланырга тиеш дигән фикергә килүен әйтте һәм әлеге материалларны үз ихтиярында институтка тапшырды һәм алар бүген мирасханәдә сакланалар, тасвирланалар. Алар тәфсилле рәвештә тасвирлану процессы тәмамлаганнан соң алар белән танышу, шулай ук галимнәребезгә, укучыларыбызга танышу өчен мөмкинлек була.
татар теле мәсьәләсе бик кискенләште. Шундый вакыйгалар күпте дигәндә халык борчыла башлады. Менә институт тарафыннан татар телен саклау, татар әдәбиятын үстерү өчен ниндидер әйберләр, чаралар эшләндеме? Нинди эш алып барылды бу юнәлештә? Дөресен генә әйткәндә, Тел әдәбият сәнгать институтының бөтен эше аның беренче ачылган көннән алып бүгенге көненә кадәр әлеге дә баягы шул телне системага салу, телне әдәбиятны, мирасны системага салу һәм аны фәнне өйрәнү, шул исәптән саклау һәм пропагандалауга кырылган, нигезләнгән. Безнең галимнәрнең бөтен эшчәнлеге нәкъ шушы эш кысаларында алып барыла. Әйе, белгәнебезчә, соңгы вакытларда вазгыять телгә мөнәсәбәттә шактый кискенләшеп китте. Ягъни без бу очракта, минем уемча, нинди эшләр башкарырга тиешбез. Ягъни заман куйган таләпләргә бәрабәр туры килерлек эшләр. Үзебезнең телебезгә, мәдәниятебезгә игътибарны тагын да арттырырга һәм аны башка мәдәниятләр янәшәсенә куярлык итеп, дөнья халкы танырлык итеп, белерлек итеп, пропагандаларга танытырга кирәк. Институт галимнәренең һәр көн, һәр минуты менә шушы эшчәнлек белән бәйле. Татар теле дигәннән, татар теле һәм шулай әдәбияты дип әйткәндә өйрәнелеше хәзерге вакытта нинди дәрәҗәдә? Менә фән өлкәсендә ниндидер яңалыклар, ниндидер яңа ачышлар, тенденциялар, юнәлешләр күзәтелми, барлыкка килмәдеме? Әйе, менә соңгы вакытларда ишетәбез бит инде фәнни ачышлар юнәлешендә прорывной технологиялар, прорывной результатлар булырга тиеш дигән. Әмма икенче яктан караганда, бу әлбәттә дөрес, ул шулай булырга тиеш. Әмма нигездә булар төгәл фәннәргә, техник фәннәргә юнәлтебрәк әйтелгән фикерләр. Чөнки гуманитар фәннәр һәм гуманитар фәннәрне өйрәнүнең үзенчәлекләре бар. Алар бер көн эчендә генә менә бүген ниндидер ачыш ясалды да, химияны яисә физиканы өйрәнү өлкәсендә, яисә йолдызларны өйрәнү өлкәсендәге кебегәйме, һәм иртәгә ул ниндидер нәтиҗәләрдә бирә дигән шундый юнәлештә бәяләнә алмый. Гуманитар фәннәрнең кеше яшәеше, җәмгыять яшәеше, тормышына тәэсире ул 10 еллар, 100 еллар, гасырлар дәвамында билгеләнеп барыла. Әйтик, институт галимнәре әйткәнемчә, менә шушы мәдәниятне, татар мәдәниятен өйрәнү, пропагандалау белән шөгыльләнәләр икән, бу үзе инде шушы юнәлештәге эшне күрсәтеп тора. Дөрес, фән бер урында гына тормый, алга бара. Шул исәптән гуманитар фәннәрдә дә ул шулай. Ниндидер яңа моментлар, яңа өйрәнү, методик яктан караганда яңа юнәлешләр, алымнар барлыкка килә. Безнең галимнәребез менә шыр белән аваздаш рәвештә, шырга мөнәсәбәттә улардан, бу фәнни ачышлардан файдаланырга тырышалар. Ягъни Мәрҗәни юк әйткән бит, менә кайда нинди яңалык, нинди ачыш бар икән, уңайлы икән, ул аны кабул итәргә кирәк, үзебезгә дигән фикере бар аның, әйме. Нәкъ шушы фикердәге сыман безнең галимнәребез дә фәнни яңалыктан читтә калмаска тырышалар, үзләренең эшләрендә, методик алымнарында файдаланырга тырышалар. Бигрәк тә бу күренә фән ара бәйләнешләр, междисциплинарный дип әйтәбез инде аларны, әйме, шул юнәлешләрдәге эзләнүләрдә, әйтик, менә тел, тарих, яисә анда тел, психология, яисә тел медицина, әйтик, без эпиграфик юнәлеш дип әйттек, ул үзе берничә фәнни юнәлешне берләштереп тора торган
берничә фәнни юнәлеш кесешкән ноктада туган фән юнәлеше, анда димәк археологиядә катнаша, анда палеографиядә катнаша, анда кадикологиядә катнаша, текстологиядә катнаша һәм башкалар һәм башкалар. Буларны бүгенге фәнни казанышларны белмәсәң артта каласың. Менә институтка фән белән кызыксынган яшь булган киләме, менә фәнне өйрәнергә теләгән һәм шулай ук әйтеп үтәсем килә, татар филологиясеннән килгән яшьләрнең белем дәрәҗәсен әйтсәгез иде. Институтта буыннар алмашыну табигый рәвештә бара. Ул инде табигый күренеш. Күп кенә өлкән галимнәребез, өлкән буын вәкилләре инде акрынлап ялга китәләр. Яисә бу фани дөньядан бакыйлыкка күченәләр. Аларга алмашка яшәрәк буын галимнәр килә һәм әйтәсем килә, институтта бәлки эшләгән кешеләрнең бәлки яртысыннан күбрәгедер. Мин инде үземнең күз аллау буенча гына әйтәм, ниндидер төгәл статистик мәгълүмат түгел, бер 70-75%, хәтта 80%-ка кадәр булырга мөмкин. Ул яшь буын, урта буын вәкилләре. Яшьләр өметле, әлбәттә, тик шулай да проблемалар да бар бу өлкәдә. Бу иң беренче чиратта укыту системасы белән дә бәйледер инде күрәсең. Хәзер фәнгә килә торган яшьләрдә мин үзебезнең чор белән чагыштырып карыйм. Аннан үзем озак еллар университетта укыткан кеше буларак бераз күз алларга һәм чагыштырырга мөмкинлегем бар. Белем ягыннан ниндидер бер түбәнрәк дәрәҗәдә торуда сизелә. Әмма шунысы бар, әгәр дә яшь галим, аспирант булсын әйме, чын мәгънәсендә укыйм дип килә икән, ул аспирантурага кергәч үзенең менә кызыксынган өлкәдәге студент вакытында әйтик, алып бетермәгән әйберләрен үзлегеннән алырга андый мөмкинлек бар. Эшлиләр студент ниләр, аспирантлар шулай ук тырыш бездә, тырыш халык. Һәм аларны фәнгә кызыксындырып, ничектер кызыктырып буламы хәзерге вакытта? Аспирантның үзенең төп эшчәнлеге инде ул фәнгә акрынлап аяк атлау һәм үзенең аспирантурада укыган елларын ниндидер бер укыган елларыннан соң ниндидер бер нәтиҗә ясап, кандидатлык диссертациясын яклап тәмамлауларда. Кызганыч менә шунысы да бар, бу кандидатлык диссертациялары турында сүз чыккач әйтим инде. Бездә хәзер бары тик рус телендә генә кандидатлык хезмәтләрен язарга һәм якларга мөмкин. Бу үзенә күрә бер проблема да булып тора. Чөнки тел ул гел әйләнештә булырга тиеш һәм аның бөтен өлкәләрендә дә тигез дәрәҗәдә эзләнүләр һәм гамәли яктан эшләр башкарылган очракта гына тигез рәвештә үсә ала. Әгәр дә фәнни тел эшләнелми икән, ягъни ул ничек эшләнә? Ул менә шу кандидатлык диссертациялары язылып, ниндидер фәнни мәкаләләр язылып, фәнни эшләр эшләнелеп башкарыла. Бу очракта, димәк, әгәр дә алар башкарылмый икән, тел үсмәскә мөмкин. Менә бу яктан караганда аерым бер проблемалар бар. Әмма мин уйлыйм, бу вакытлы проблемалар, алга таба аларны чишү юллары бар, бер үзенең безнең өчен уңай, кайчанда булса, уңай бер чишелешен алыр дип уйлыйм. Шуңа ышанабыз инде, өметләнәбез. Менә сез матбугат телен өйрәнәсезме, аны күзәтеп барасызмы, аңа нәтиҗәләрне ясый аласызмы хәзер?
Мин үзем фән юнәлешем буенча тел буенча галим түгел, шулай да матбугат телен матбугатны гел күзәтеп баргач, ниндидер фикер барыбер укыган кешедә, ул галим кешедә генә түгел, галим кешедә инде ул әлбәттә үзенчәлеклерәк рәвештә барлыкка килә. Теге эчке механизмнары ничек булырга тиеш, шуларны күзаллап, ничек булырга тиеш, ничек булмаган, кайда хата дигән шикелле. Булай гади генә укыганда теле матбугат теледә үзгәрештә, менә монның бер 10 еллар элек чыккан газет журналлар белән хәзерге газет журналларны чагыштырып карасаң, шундый бер тенденцияны сизергә мөмкин, ягъни үзгәрештә. Мин әйтә алмам, төгәл нинди позицияларда ул үзенең үзгәрешләрен күрсәтә. Әмма мәсәлән, моннан бер 10-15 еллар элек шундый бер агым дип әйтегене мавыгы булып үткән иде. Европадан рус теленнән кергән сүзләрне тулысы белән гарәп я фарсы сүзләренә алыштыра бару. Бу бер яктан караганда ниндидер шундый үзенчәлек булса, икенче яктан караганда бик үк уңай процесс булган дип уйламыйм мин. Менә хәзер игътибар итәм, бу бер азайганнан азая бара. Инде ахырынлап, ягъни бу юнәлеш үзенең нәтиҗәсенә килеп чыккан дип аңларга кирәк инде. Журналистларга безнең инде теләгебез шул. Тел әлбәттә сөйләм теле, ул һәр вакытта да кыскалыкка омтыла. Кешенең табигаты дип әйтик инде, кешенең сөйләшү үзенчәлекләре, уйлау, фикерләү сәләте, ул шуңа корылган. Ул бөтен телләрдә дә шулай. Әмма бар безнең язма телебез һәм матур әдәбият теле дигән юнәлеш. Менә гел урам телендә генә сөйләшсәң, гел урам телендә генә язсаң, гел кухня телендә генә язсаң, ул безнең телебез шуның рамкаларыннан, шуның дәрәҗәсеннән артык үсә алмас. Ни өчен biz бүген кайта-кайта кызыксынып укыйбыз шул ук Галимҗан Ибраһимовларына, шул ук Фатих Әмирханнарына булсын, Мөхәммәд Мәһдиевләрне. Ни өчен без Әмирхан Еникиларны рәхәтләнеп укыйбыз? Чөнки аларның теле матур, тел байлыгы зур һәм әйтергә теләгән фикерне кабатланмас рәвештә әйтеп бирә алу. Бу бит инде тел белән турыдан бәйле. Менә журналистларыбыз да шул хакта онытмасыннар дип уйлыйбыз. Хәзер инде ахырдан моклап әйтә алмассызмы, институтның киләчәккә планнары нинди? Нәрсәдер, ниндидер планнар, бәлки ниндидер булачак, киләчәктә ниндидер тормышка ашырылачак чаралар, проектлар бардыр бәлки? Әйе, безнең институтның галимнәре һәр көнне диярлек яңа уйлар, яңа фикерләр белән, шуларны тормышка ашыру турындагы уйлары белән яшиләр һәм эшлиләр. Бердән менә әйттем инде, институтыбызга быел 80 оешуына 80 ел тула. Аны билгеләп үтү, ул ниндидер теге бәйрәм рәвешендә түгел, үзебезнең эшләребез белән язган мәкаләләр, монографиялар, китаплар, фәнни юнәлештә ирешкән нәтиҗәләр белән бәйләп барып, менә шушы матур санны дип әйтик инде 80 яшьлекне билгеләп үтү. Аерым бер проектлар, бу бердән бигрәк тә бәйле инде безнең эшләнеп килә торган еллар дәвамында, соңгы еллар дәвамында эшләнеп килә торган дәүләт программасы кысаларындагы проектлар, әйтик Татарның үстәнгәнлеген саклау программасы, аннан Татарстан Республикасындагы телләрне саклау һәм үстерү программасындагы проектлар булсын, аларны шул дәрәҗәдә алга таба да алып бару күзалланыла. Һәм бердән башлаган эшләребезнең тәмамлап бетерәсе зур проектлар да бар бит әле. Әйтик, менә татар әдәбияты тарихының 8 томлыгын
язып һәм чыгарып бетерү, тел өлкәсендәге проектлар булсын, бигрәк тә хәзер менә актуаль булган электрон интернет технологиялар белән бәйләнгән проектлар булсын. Менә мәсәлән мирасханәдә эшләнелә шундый проектларның берсе, эшләнеп килгән проектларның берсе ул да булса гарәп теленнән хәзерге гарәп графикасыннан иске татар телендәге графикадагы язуларны хәзерге кириллицага күчерә торган транслитерация программасын эшләү ул инде безнең тәмамлануга таба бара. Һәм башка проектлар. Шундыйлардан әйтик, менә без соңгы вакытта кызыксынып киләбез. Татар халкының борынгы һәм урта гасырлардагы мирасын тагын бер кат барлау, текстларны барлау, моңа кадәр билгеле булмаганнарын, яисә билгеле булып та нәшер ителмәгәннәрен фәнни яктан өйрәнеп, аларны фәнни әйләнешкә кертү. Мәсәлән, шундыйларның берсе ул Болгар чорларында ук язган, иҗат иткән Сөләйман бин Дауд әс-Саксини әс-Сувариның Зухрат ар-Рияз дигән әсәре. Бу 12-нче гасырның беренче яртысында язылган һәм ул бөтен мөселман дөньясына таралган. Еллар дәвамында бу авторитетлы китаптан бик күп урта гасырларда мөселман галимләр файдаланганнар, аңа таянганнар, аңа аст төшермәләр биргәннәр үзләренең хезмәтләрендә. Әмма ни кызганыч, менә бу әсәр билгеле булса да, ул хакта Шиһаб Мәрҗани язса, Мурат Рәмзи язса да, башка галимнәребез язсалар да, ул текст буларак өйрәнелмәгән, аның тексты фәнни әйләнешкә кермәгән. Шундый әсәр бар икәне билгеле, әмма аның тексты юк. Менә безнең максатыбыз, шундый бер хыялыбыз бар. Бу әсәрне дә өйрәнеп, аерым китап итеп бастырып чыгарып, аны фәнни әйләнешкә тәкъдим итү. Мондый текстлар шактый күп, аларны барлап чыгу кирәк. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.